Olmaz mıken, şuşun bir yarmırk uyuşturup alayı bizde katlaşırıyıp deyip, hem elbette şuşu onlarının takdimi bilen uyuşturulgan yarmırk idi. Bunda o jeliklerde katlaştırına kurturat, şmekerler de kildiğimi, adi halkta özünün eybir kıtası, hem bunda jiyilgan akşa, bizim volantörlarımız da çıkan, bunda jiyilgan akşaga, biz indi zurra eybir aldığında, eligine de volantörlarla siyasıp tırdık, nerse de olsa alıp, kirekli eybir alıp, yigitler sırağına eybirini alıp, biz kurutka jiberecekmiz. Ана сол карашыктагы бит, менә мин килгәндә вакыттагына КамАЗ тулы ашлык белән. Алай сатты бетәр дип уйлаган идем, юкмы ничек? Менә алды башта алай дип уйламаган идек. Бәлки сатылыр, бәлки юк. Әмма ләкин менә шушы ярминкәдә күрсәтеп тора халыкның берләшкәнлеген. Менә алар инде бүгенге көндә кайсы берсе киләсе ел шундый алам дип куя. Чөнки алар әйтәләр, бу инде хәйрия ярмарка икән, бездән дә өлеш күрсен дип килгәннәр бар. Шуңа күрә халкыбызны берләштерү өчен дә бик менә идеологик яктан да кирәкле бер булгандыр дип саныйм. Инде соңгы гына сорау, Арча районы ничегрәк каршылый яңа елны? Ел ничегрәк үтте дип беләбез. Аллага шөкер инде бүгенге көндә инде безнең бит инде һәрне үзебезнең алдыңларыбызны барлап алдык. Инде Рамил үзен дәврәсен ашлык җитештерү буенча безнең беренче чиктән төшкәнебез юк иде. Сөт буенча без инде бүгенге көндә беренче унлыкта йөрибез. Сөт җитештерү буенча, бәрәңге буенча һәр вакытта да беренче инде башка эшләребез буенча да быел гына да менә 4 яңа предприятие ачылды. Рәхмәт Рәисов Станаш Минхановка промпарк булдырып бетерә алдык. Анда быел бик күп эшләр эшләнде. Яңа предприятие ачылды. Аның инфраструктурасы яңартылды. Хәзер яңа промпарк дип уйлап йөрибез инде. Аннан шуны узган мәдәни башкала булып та калдык. Әле аны да безнең җиңә без әлдә мәдәни башкала булып торабыз инде. Аннан да спорт белән шөгыльләнү буенча без 2 ел рәттән иң халык башына иң күп спорт белән шөгыльләнү проценты буенча шулай алдынгы рәттәр дибез. Бу мөселманнар эшләгән эшләребез бик күп, төзүчеләребез бик күп диләр. Барсы да халкыбызның матур, тулы канлы тормыш белән яшәгән күрсәтә. Балаларыбызның уңышлары зур, әлбәттә моны да оттырга ярамый. Әйткәнчә инде спорт буенча безнең узган ел көрәш буенча 3-нче булсак, быел 4-нче урында калдык. Менә булар барсы да халкыбызның матур итеп, берсе-берсе хөрмәт итеп, тырышып яшәгәнен күрсәтә торган саннар дип әйтәм инде. Яңа елга теләкләр, нәрсә телисегез килә? Яңа елга менә һәркемнең күңелендә булган теләкләрне әйтәсем килә. Инде безнең иң беренче шушы хәрби операциябыз тынычланып, илебезгә тынычлык килсен. Һәркемгә бәхет, шатлык, тазалык, саулык, озын гомерләр. Аллаһ Тәгалә берәүгә дә аерым кайгы бирмәсен.